Исәнмесез, мөхтәрәм тамашачыларыбыз. Яңа гасыр телеканалында татарлар тапшыруы үз эшен башлап җибәрә. Атна дәвамында сезнең белән мин Роза Диатуллина булармын. Бүген безнең программада Урта Азия татарлары альянсы төзелде. Безнең шулай берләшүбез кирәк бүген көндә. Безнең халкыбыз кимеп бара. Шул халкыбызны саклар өчен, телебезне саклар өчен, татарлыгыбызны югалтмас өчен кирәк иде. Татар Каргаласында яшьләр көне. Яшьләр күрәсез менә бүген күп, бик күп җан алганнар, бәйрәм дип килгәннәр. Хәрәкәттә бәрәкәт проекты казанлыларны биетә. Бик шай, бик кызык. Биедегезме? Әйе, биедек. Монда һәрбер кешене чакырып калам, кызларны, чөнки икенче көнгә килограммнар 1 килограммга минус була. Менә мондай лайфхак бу сезгә. Самарада Сабан туе узды. Сабан туй уздырганда без рәхәтләнеп киләбез. Монда рәхәтләнеп туганнарны көләбез. Төрле милли уеннарда катнашабыз һәм бер-беребезне күреп күенәбез. Бөтен дөнья татар конгрессы Милли шура рәисенең беренче урынбасары, Бөтен дөнья татар конгрессы башкарма комитеты җитәкчесе Даниш Шакиров җитәкчелегендәге делегация эш сәфәре белән Кыргызстан Республикасында булды. Анда Урта Азия татарлары альянсын оештыру утырышы узды. Ни өчен нәкъ менә Кыргызстанда һәм тагын нинди вакыйгалар шаһитлары булу хакында Ләйсәнә Садретдинова сөйләр. Безнең милләттәшләребез тормышында булган вакыйгалар юлга чыгара. Без кабат Кыргызстанда. Бу илдә яшәүче милләттәшләребез бик актив, чынлап та ел сайын алар нинди дә булса вакыйга уздыралар. Менә бу елда аларның туган тел оешмасының 35 еллыгы. Әле алай гына да түгел. Урта Азия илләренең альянсын төзү каралган. Хәзер без Бишкек шәһәрендә. Хайырлы көн безгә газиз булган безнең Урта Азия киңлекләрендә урнашкан, милли хәрәкәтне булдырган, әйдәп барган һәм бүгенге көндә дә аны югары дәрәҗәдә бу шәнлекне алып барган татар оешмалары җитәкчеләре, татар оешмалары әгъзалары, мин барыгызны да сезне иң беренче чиратта Татарстаннан Бөтен дөнья татар конгрессы һәм инде әлбәттә Татарстан Республикасы премьер-министр урынбасары, Бөтен дөнья татар конгрессының милли шура рәисе Шәһрәзи Васил Габдулгаез улы исеменнән чын күңелдән сәламлыйм. Бүгенге утырышның көн тәртибендә 2 мәсьәләне куяр идем. Беренчесен Урта Азия татарлары альянсын оештыру утырышы, икенчесе безнең әлеге Урта Азия киңлекләрендә эшәнлекне алып барган татар оешмаларының хисаплары, эшәнлекләре һәм өченчесе төрлеләр. Әгәр дә сез бу әлеге көн тәртибенә риза булсагыз, мин тавышка куям. Кем риза? Менә шулай катнашучылар бер тавыштан Үзәк Азия татарлары альянсын төзү турында карар кабул иттеләр. Җитәкче итеп Кыргызстан Республикасының Туган тел татар башкорт мәдәни үзәге иҗтимагый берләшмәсе рәисе Гөлсинә Үлмәскулова сайланды. Урынбасары Казакъстанның татар башкорт конгрессы рәисе урынбасары Гриф Хайруллин. Без барыбыз да бу программа өчен ризабыз. Шуның өчен мин әйтәсем килә, менә безнең монда барыбызда җитәкчеләр утыра. Без бөтенебез дә бергә эшлибез. Менә без былтырларны ачтык, әле Гариевка багышланган стелла ачтык. Ул ботаник садны бетерергә дигәннәре, юкка чыгарырга дигәннәре. Менә шул килеп стелла ачканнан соң Гариевның исеме калачак, кала да. Шуның өчен менә быел хәзер безнең теләгебез августта Алла бирсә Муса Җәлилгә багышланган һәйкәл, стелла инде, һәйкәлме стелла була инде ул. Бизнесменнар җыелышалар. Безнең туган тел анда беренче учредитель менә шушындый Муса Җәлилгә багышланган стелланы ачырга дип шушы егетләрне җыеп, сөйләшеп, егетләр барсы да әйтләр бик кирәк, ясыйк, ачык дип. Сегодня все знают, что такое Татарстан. Это самое передовое, самое интересное, самое яркое, самое новое. И это такое отношение ответственное, заботливое к своим истории, к языку, к своим корням и к будущему своего народа.
Это не только как бы мое личное тепло всегда с вами, но это не только мое личное настроение, а это все-таки Извините, политика пожалуйста, у вас внутри кровь татарская, поэтому и раньше тоже работало это Россотрудничество. Не первый год, не второй год, поэтому... Так что да. Шулай. Туган тел Кыргызстандагы татарларны берләштереп торучы төп оешма хәзерге вакытта республикада 50 меңгә якын, ә Бишкек шәһәрендә 16 мең милләттәшебез яши. Безнең Казакстан, Кыргызстан, Үзбәкстан, Таҗикстан, Төркмәнстан кебек Урта Азия илләрендә барлыгы 700 меңнән артык милләттәшебез гомер итә. Һәм менә шушы берләшмәне, шушы альянсны оештыру тәкъдимен алар барысы да хуплап, бердәм кабул итеп алдылар. Әлеге альянсның оештыруның төп максаты ул Урта Азия илләрендә халкыбызның милли үзенчәлеген, телен, гореф-гадәтләрен саклап, аны киләсе буынга тапшыру һәм шулай ук әлеге илләр арасында мөнәсәбәтләрне тагын да ныгыту, уртак проектларны тормышка ашыру. Утырыш узганнан соң катнашучылар Асыл бала мәгариф үзәгендә булдылар. Bütün мәсьәләләрне хәл иттек. Чөнки безнең шулай берләшүбез кирәк бүгенге көндә. Безнең халкыбыз кимеп бара. Шул халкыбызны саклар өчен, телебезне саклар өчен, татарлыгыбызны югалтмас өчен шул кирәк иде. Шушы форсаттан файдаланып, мин татармын дигән шигырьнең бер генә куплетын, бер строфасын сезгә әйтеп китәсем килә. Татар булай, я тегеләй диеп, яманатын сатма татарның. Татар булып тудым. Татар булып үстем, татар булып яшим, татармын. Туган тел оешмасының 35 еллыгы уңаеннан узган тантана һәм Асыл бала мәгариф үзәге хакында киләсе тапшыруларыбызда сөйләрбез, күрсәтербез. Ләйсәнә Садретдинова, Владимир Гурьянов, Татарлар, Кыргызстан. Чираттагы сюжет үзәгендә яшьләр булыр. Татар Каргалысы авылында яшьләр көнен яңа паркта бәйрәм иттеләр. Стадионда мини-футболда бер авыл егетләре ярышса, сәхнәдә исә профессионаллар белән хәвәскәрләр иде. Яшьләр көнен безнең хәбәрчеләребез дә билгеләде. Сүз Фирүзә Сәләмовага. 5 меңләп халкы булган авыл эшкә бүленгән. Шуны истә тотып, мини-футбол уйнаучы командалар исемнәрен үз яклары белән атаган. Сокмарышы, Коргалышы, егетләр бер-берсенә ярышта теләктәшлек белдерә. Минем сверстниклар 16-17 яшьлек егетләр. Тренировкалар бергә бишбетен җыйналабыз да мәдрәсәнең паркында уйныйбыз. Минем абыем Рәхмәтуллин Илнар, аны карай килдем. Яңгыр булса да ул уйнарга тырыша. Кемнәр килде тагын булым синең белән? Бөтен гаиләм, әнием, сеңлем, әтием, апаем, баланың балалары. Спорт белән мавыгучылар рәтендә зурлар, тәҗрибәле футболчылар, студентлар. Ә кечерәкләре спортка яңа кирүче мәктәп балалары. Бу яңа команда. Сокмар өчен капитанысы Рәхмәтуллин Илнар белән тренироваться иттем. Onun белән катнаштым. Районный соревнованиялар белән, областной, Соракташка бардык, Солецк һәм күп ерләргә йөрдек. Кемдер отты, кемдер оттырды, егетләр яхшы аңлый. Бу бары тик уен гына. Ә башка ярышларда алар бердәм, көчле рухлы татар командасы. Бу бәйрәмдә инде катнаша үзебезнең авыл артистлары, җырчылары, биючеләре, Казаннан да артистларны, кунакларны чакырып, алар да үзләренең иҗатларын монда күрсәтәләр. Бүгенге бәйрәмдә рәхмәт хатлары үзебезнең яшь специалистларга бирелде, табиб, врачларга, укытучыларга, активный яшьләргә спорт буенча, культура буенча. Игътибар үзәгендә Каргалы мәктәбенең чыгарылыш сыйныф укучылары да иде. Яшьләрне Казан кунаклары котлады. Абу татар халкы җырларына гашык егетләр. Оренбургның сәнгать колледжында белем ала. Гөлбану дигән җырны мин җырлыйм. Бәйрәм шуй, рәхәт. Фандык районыннан булам, Никола авылыннан. Мине монда Рамин чакырды. Бүген мин җырлыйм. Насип яр дигән Фәрит Изамиевның ярын. Баланнарда гына капкан идем, карлар яп киткәч балдыр дип, бер күрдем дә сиңа гашык булдым, миңа гына насип ярдыр дип. Яңгыр кыйып та яуды, вакыт туктап та торды. Ләкин һава торышы авылдашларны куркытмады. Яшьләр күрәсез менә бүген бик күп җан алганнар, бәйрәм дип килгәннәр, сөйләшеп, живой общение күреп дигән кебек. Организаторларга зур рәхмәт. Безгә монда бик яхшы.
Әйе, татар каралысында яшьләр дә күп, авылның һәрбер 5-нчесе киләчәк буын. Безнең мәктәбебездә инде 700 бала укый. 200-дән артык микән балалар бакчасында балалар бар. 1000-дән артык бала бар бүгенге көнгә. Фируза Абсалямова, Ринат Абсалямов, Татарлар, Оренбург өлкәсе. Сез татарлар тапшыруын карыйсыз, программабызның 2нче өлешендә. Бик кызык. Бийдегезме? Әйе, бийдек. Монда һәрбер кешене чакырып калам, кызларны, чөнки 2нче көнгә килограммнар 1 килограммга минус була. Менә мондай лайфхак бу сезгә. Самарада Сабан туйы узды. Сабан туй уздырганда без рәхәтләнеп киләбез. Монда рәхәтләнеп туганнарны көләбез. Төрле милли уеннарда катнашабыз һәм бер-беребезне күреп күенәбез. Казанда хәрәкәттә бәрәкәт проекты бара. Ул Казан мэриясе тарафыннан шәһәрнең парклар һәм скверлар дирекциясе белән берлектә гамәлгә ашырыла. Быел ул башкаларыннан аермалы буларак бер урында гына Кабан күле буенда уза. Һәр пәнҗешәмбе бирегә килеп татарның төрле этник төркемнәренең мәдәнияте белән танышырга мөмкин. Узган чарада проект Урал татарлары биюләрен тәкъдим итте. Бию кичәсен Татарстан Республикасы дәүләт җыр һәм бию ансамбль артисты Алсу Мәхсүбҗанова алып барды. Хезмәттәшебез Эльвира Хөснетдинова чарада булып биеп кайтты. Без килгәндә музыкантлар төрле уен коралларында уйнап халык җыелганны көтеп утыра иде. Чарадагы музыкаль бизәлеш өчен Ильяс Фәрхуллин һәм Айдар Абдрахимов җаваплы. Менә сездә шундый кызыклы уен кораллары. Менә бу аяктагысы нәрсә дип атала? Бу гунгру инструмент. Ул Индиядән. Минем кулымда африканский джембе исеме, барабан. Хәрәкәттә бәрәкәт ул күңел ачуда, шул ук вакытта аң белемне арттыру, татар халкының традицияләрен өйрәнүдә. Казан халкына профессиональ хореографлар уен форматында мастер-класста күрсәтте. Бу юлы проектта Урал татарлары биюенә басым ясадылар. Ярдәмгә Дәүләт Үмәров җитәкчелегендәге Мирас балалар үрнәк ансамбле чакырылган. Алар Урал татарларының күпер дигән номеры белән чыгыш ясады. Безнең җитәкчебез Дәүләт Исмәгыйлович Үмәров төрле экспедицияләргә барып, төрле фольклор материалларны алып, безгә матур биюләр куя. Мәсәлән, Астрахан татарлары, Урал татарлары, Казан татарлары, Крым татарлары һәм Балташ татарлары безнең биюләре бар. Урал татарларының костюмдагы төп элементлары ул кара күлмәк, ачык матур төсле алъяпкыч һәм кафак белән калуш. Хәзер без Урал татарларының бию хәрәкәтен күрсәтәбез. Менә Урал татарлары, алар тауларда яшиләр, яшәгәннәр, аларның башкортлар, руслар күршеләре һәм шуңа күрә аларның биюгә, аларның лексикага күршеләрнең элементлары, хәрәкәтләре дә кергән. Менә кадриль форма, рус биюләрдән кадриль формасы, башкортларның тыпырдаулары, шундый переплетенная культура. Һәм менә Урал татарларының йөреше, тип йөреше, ул Казан беренче татар йөреше түгел. Ул шундый салмак кына, менә шул калошларда, менә шулай тауларда алар салмак кына йөргәннәр. Күпер күтәрелми ул. Уйнамагышта көлмәгеш, күңел күтәрелми ул. Әйдәгез әле түгәрәккә басыгыз. Җыен уен программасы кысаларында тамашачылар арасында интерактив та оештырылды. Казанлылар Урал татарларының фольклоры һәм милли киемнәренең үзенчәлекләре белән танышты. Бию хәрәкәтләре дә өйрәнде, үзара аралашты. Ничек сезгә бүген? Бик шәй, рәхмәт. Бик кызык. Биедегезме? Әйе, биедек. Монда һәрбер кешене чакырып калам, кызларны, чөнки 2нче көнгә килограммар 1 килограммга минус була. Менә мондай лайфхак бу сезгә. Без кунакка кайттык монда, Мәскәүдән. Телевизор карадык та ападан телевизордан. Килергә булдык. Бик күңелле икән, бик шады. Диге атнага да килербез, Алла бетса. Проектның ачылыш чарасында тамашачылар өчен аваз, музыка, бию импровизациясе, фольклор уен коралларын өйрәнү буенча остахана узган иде. Казанлыларны Урал татарлары биюе белән дә таныштырдылар. Ә инде бу атнада Себер татарларына багышлап аяк уен программасы көтелә. Бу бит безнең байлыгы һәм көче
Татарлар алар Рәсәйнең төрле җирләрдә, регионларда яшиләр һәм һәр регионда татарларның биюе, диалект, костюм ул төрлечә. Ләкин бөтенесе без татарлар. Хәрәкәттә бәрәкәт проекты 2021 елдан гамәлгә ашырыла. Узган ел ул балалар бакчаларына, мәктәпләргә дә үтеп керде. Сөйлә һәм хәрәкәттә бәрәкәт проектлары кысаларында балаларны профессиональ мөгаллимнәр укыткан иде. Быел да бу эш дәвам итәчәк. Моннан тыш Казан башкарма комитеты татарларны үстерү буенча проектлар идеяләрен кабул итәргә һәм аларны финансларга әзер. Моның өчен инде 2нче ел рәттән үз телем конкурсы оештырыла. 9 июльгә хәтле гаризалар кабул итәбез. Әлеге конкурста безнең Казанда яшәүче мәктәп укучылары 5нче сыйныфтан алып 11нче сыйныфка хәтле һәм инде студентлар, шулай 35 яшькә хәтле Казанда яшәүче барлык яшьләрдән катнаша ала. Хәрәкәттә бәрәкәт проекты башкалабызда татар мөхитен тудыру өчен бик мөһим чара. Казанлыларны һәр пәнҗешәмбе Кабан күле буенда сәгать 6-да көтәләр. Проект җәй ахырына кадәр дәвам итәчәк. Эльвира Хөснетдинова, Наил Абдуллин, Татарлар, Казан. Халкыбызның милли бәйрәме Сабан туйлары дәвам итә. Бүген без сезгә Самарда узган бәйрәм мизгелләрен тәкъдим итәрбез. Ел буе көтеп алынган бәйрәмне һәркем үзенчә кабул итә, каршылый. Билгеле, без исә һәр төбәктә узган Сабан туйының үзенчәлеген табарга тырышабыз. Чәчүләр беткәч, үткәрелүче бәйрәм инде күптән авыллардан шәһәрләргә дә күчте һәм төрле милләтләрне кунак итә дисәк, ялгыш булмас. Самара Сабан туйыннан безнең видеоязма. Койда біз туғанларыбыз, дусларыбыз, классташларыбыз, курсташларыбыз белән очрашабыз. Койда біз милли ризыкларыбызны тәмлибез. Койда біз үзебезнең милли моңыбызны тыңлыйбыз. Әлбәттә, Сабан туйында. Без Самара шәһәрендә һәм монда бүген Сабан туй. Самара Сабан туйының үзенчәлеге бәлки аның урнашкан урынындадыр. Ул шәһәр үзәгендә урнашкан Юрий Гагарин исемен йөртүче паркта уза. Biz каждый ел Сабан туйларын ябыз. Быел безне өлкәдә Сабан туйлар гирләп узды. Алла кышса, бу событияларда да безне Сабан туй узыр яхшы. Үзегезгә исәнлек, саулык, байлык и сәламәтлек. Бергә булыйк, бердән булыйк, исән булыйк. Быелгы Сабан туй безнең 34нче мәртәбә үткәрелә Самарская областьта. Татар халкыбызда, безнең Самарская областьта бу безнең иң яраткан бәйрәмебез. Безнең динебезне, телебезне, гарәп-гадәтләребезне саклап кала бу бәйрәм. Монда инде җыела халык, бәләкәй балалар да, карт абзыйлар да, биләр, яшьләр дә. Шул эстафетаны без аларга биреп калдырабыз бу Сабан туйларны үткәрергә киләчәктә дә. Барыбызга да телим исәнлек, саулык, тынычлык тормышларда, яңгышлар, бәхетле булсыннар безнең халкыбыз. Әлбәттә, Сабан туй сый-хөрмәтсез булмый. Хәзер без Самарада Татарстан Республикасының Ширмешән районы хатасында. Монда тәмләп кыймаклар да пешерәләр, бавырсаклар әзерләп килгәннәр. Менә шулай матур иттереп каршы алалар кунакларны. Бик тырышып пешерелгән бавырсак, без бит Самара халкын бик яратабыз. Шуңа күрә аларга күчтән җитеп 120 килолы бавырсак алып килдек. 600 йомыркадан пешерелгән бавырсак бу. Бу кыймакның исе әллә кайларга хәтле киткән. Аны тәмләп карамыйча мөмкин түгел. Серләре бар, чөнки ул безнең әниләребездән, әбиләребездән калган тары кыймагы. Шуның белән манный тары кыймагы, ераклардан килгән кыймак булганга бик тәмле ул. Пешерүчесе дә бик тәмле пешерә торган аның. Biz bugün Samara өлкәсенә килдек инде 60-ка якын кеше белән. Үзебезнең бит инде татар милләтенең культурасын күрсәтергә алып килдек. Менә сез аны күрәсез, без аны ясадык. Үзебезнең көрәшчеләр килде. Барсына да телим исәнлек, саулык, бәхет, шатлык. Шулай бергә булырга, бердән булырга. Безнең татар халыгы әҗрәнән нык иттереп, матур иттереп, чын күңелдән, киң күңелдән. Шуңа күрә кая барсаң да, менә безнең инде Самара өлкәсенең Сабан туйына килгәч тә күңел күтәрелеп, шатланып килде менә. Сизелә, халык әзерләнгән. Ул бит әле бөтен Самара өлкәсенең татар халыгын бергәләштереп, җыештырып, менә шул оештырып, шундый матур урында, матур Сабан туйны, шундый матур көнне уздыру үзенә бер бәхет.
Kırlarımız çeçken, iginlerimiz üse, Allah'a şükür aybakarımız üse. Sabantoy vitul bitti, pasivnoyumuz bitti Allah tilese. Şimdi zor bayramını yıl boyuna ketip durabız. Bir zor bayram ol. Bütün canım tenim bilen şatlanam. Bizning Tatarlar eli de hazırda yaşaylar. Şatlanıp şu bayramını iteler. Min bik şatlanam. Mine birini kritik da itesim kilmi. Конечно, вы знаете о моем глубочайшем уважении к вам, к организаторам праздника, Сабантуя, людям, которые хранят традиции, укрепляют дружбу, братские отношения между представителями разных народов, проживающих на территории Самарской области. Я вас сердечно за это благодарю. Понятие границы, вот здесь тот самый пример, когда границы объединяют два субъекта, они разъединяют, объединяют. Мы сюда приезжаем домой, они приезжают в Татарстан домой. И Рустам Нургалевич очень высоко ценит то дружбу, то отношения между субъектами и в отношении поддержки татар. Дружба всегда делает человека богаче, и в этом нет никаких сомнений. И так будет на Самарской земле, в России всегда. Hürmetli tamaşaçılarımız, elbette indi nişiginde Sabantoy garmunsuz bolsun dey. Bizde Sabantoy işlerine şirket koy. Tezrek yedirsin meydanlar, bayram başlama anda. Şunday matur Sabantoy'umuz. Yıl sayın biz anarga kuanıp, şatlanıp, kilebіз, tuğanlarını şakrabız, dostlar bilen görüşebіз. Türlü milli oyunlarda katnaşabız hem birbirimizni görüp güvenebіз. Şuna göre min bik rahmetli Sabantoy'un uyuşturucularına Sabantoy bik yılı bayramı. Çünkü bütün tuğanlarını görüp bula, bütün sayılmaya, şatlana, motor büyüler, bütün Tatarlık, milli eybirler, mında jıyılgan, narodның deyiminde motorlığı şu Sabantoy bayramında jıyılgan deyip aytı bula. Bik motor, bik işi Allah'ın rahmeti olsun. Rahatlanıp yalaytabız. Şunda yırlıyorlar, kreşeler, kreş bara. Şuşlarını görüp көңіл ашабыз енді. Bugün bizden Şuşa Sabantoy'da attestat vuruş ettiler Allah tilese. 11 klas bitirdik енді mine. Benim bugün günü iste kalacak. Бақытлы күн. Исәнмесез, хөрмәтле кардәшләр. Рад приветствовать вас на этом красивом татарском празднике Сабантуй. Узнаваемый атрибут – это спортивная борьба «Коряж», где, как правило, разыгрывается самый главный приз, или баран, или, может быть, более ценные подарки. И здесь, конечно же, состязательность на высоком уровне. То есть люди хотят, мужчины хотят победить, показать, что они батыры, и вот это украшение праздника. Bu birdemlik, bunda халыклар, татар халкына тигел, тире халыклар милләтләр килә. Hem de şavarlaşabız, tatlılaşabız, hem de indir örnekler gösteririz, hem de şu kreşçiler, batırlar çıga, hem de indi şu batırların onları derecesini üstürəbiz. Çünkü yüzümüzde şimdi küçlü, kuvvetli geyikler üstürgenimizde nitebiz, gururlanabız. Bayram bilen. Лейсена Сидырдинова, Владимир Гурьянов, Татарлар, Самара. Бүгінге менә шулар, тапшыруыбызны Марсель Галиев шигырь юллары белән төгәллибез. Тылсымлы син, яғымлы син, и туган тел, халкым кебек уңган тел, күктән ингән иман нурын, мәңге саклый торган тел. Ана телебезне кадерләп саклап яшик. Исән-имин яшәгез, сау булыгыз.